Кішкене вақытта көп сөйләшсәң, тіліңні қысқартырбыз деп қорқытқалайлар еді бізді. Білмейм, қойда һәм қойшан көп сөйләшіп ташлағанбыздыр, тілімізді яңадан қысқартырға ойлайлар. Мәктәпләрдә татар тілі дәресләрен кимету турында сүзләр йөри. Хәйер, туган тел өстендә куйырган болытларның беренчесе генә түгел инде бу. Биттем дигәндә битми калган шаклар аның күп булды. Чөнки аның коткаручылары көчле иде. Әдәбият, театрлар, татарга хезмәт итүче сәнгать, галимнәребез, Эй, ты, чувак! җитәкчеләребез. Слышь, все готово, сделал. Хәлел, нәрсә готовы? Ну, нәрсә готово? Робот готовый, все. Нәк салават әйткәнчә, татарча беләет уже, все. Татарча беләйет. Ага, чё? Ну, әйдә, алай булса карап карыйк. Кайда ул? Леди и джентльмен, встречайте, сезнең каршыгызда Рабатулла. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Min Tatarstanlıkın soyla, Tatarstanlıkın satып al. Biz buldurabız. Булган бу. Gördün mü? Selam. Здоровайся. Ha, минме? Отпусти. Gafu itiniz. Каралы, гафу да үтенә белә бит бу. Конечно, это же я сделал. Булган, читекләр ки. Туктале, нишләп моның башы шакмаклы ки калган, ә? Абзый, понимаешь, запчастьлар белән проблема. Все запчасти китайские. Менә әгәр микросхемаларына алтыннар булса, мин могу они сделать, конечно. Кстати, у Салавата же знакомый есть, Алмаз холдингтан. Пусть попросит пару килограмм золота. Могу делать? Пары килограммы. Да? Ну, булдырып була торгандыр инде аны. Булдырып була что ли, абый? Булдырсаң каралы, не? Аннары күзенә 2.36 карантлы бриллиант та шәпәсәк. Аннары мин аны сезгә сатмыйм да инде. Эшлик әле, абый. Ярай, туктале. Һөнәрләре, нинди һөнәрләре бар? Күрсәтсен. Һөнәрләр есть, много һөнәров. Шигырьләр сөйли яттан татар телендә. Тукайныкын, Такташныкын, Җәлилнекын, Салих Сәйдәшев шигырьләрен сурнаша. Салих Сәйдәшев ансы композитор, шагыйрь түгел. Да какая разница? На, сам нажми и сам послушай, там все написано. О, менә Тукай. Басык әле. Tukay, Kırlay Mektebi, Tatar tili defteri, Kişe kilem digen idin, Gildi gilno. Эй, зачем вырубил ты? Не дослушали же. Тирләп чыктым, ә? Кая Тукай шигыре булсын инде бу? Ну, Тукай деп бит. Бу бит интернет хулиганнар язган шигырь. Да ладно, давай, следующий нажми там. Менә Такташ дигән, тукта, Такташка басыйк әле. Ага. Dünya şunday siyingen, appak karga kiyingen, EBCD, EFG, Jonas Hiden Faframi, Lokin Hiya, Lokin Ziya, Aykam Sikam Aneviya, şu uramdan kimler kile, piyanirlar tügelme, kildiler, bağanağa başlı trap, Aysvay Polizay, Draim biye koynadıya, Semzik Samzike, Sibinah, Kutanah, Gitler kaput. Эй, не işleysin? Kimingdi Robinliktan söndüre? Bütün informasyonu udal etesin bit hazır. Туктале, каян килеп Такташ булсын бу? Яри Такташтан башлады. Гитлер белән тамамлады. Ой, ты, оказывается, историю не знаешь. Когда Такташ на зоне срок мотал, да? Гитлер белән бергә язган шигыры. Ну, помните, наверное? Менә күрдегезме, безнең яшьләр тарих белән әдәбиятны ничек яхшы беләләр, ә? Че? Ярар, аңлашылдымы, аңлашылды. Ну, давай, җырлау ничек?
Абый жырлаваз гына слабрак, конечно. Вот мен анардан татарский рэп жырлатмакчы булам да. А у него какое-то там изображение мон деп чыга, жырлый алмый никак. Глюшите, ширләде. Моң кірген моңа. Да, по-вашему, наверное, так. Дуалара кирәк. Давалара кирәк, никак не могу лишить алмый. Кил әле монда, яшел баш. Хәзер өйрәтәм. Менә махмырдан кеше ничек төзәлә? Что за махмар? Ну, пахмил инде. Ну, 100 грамм. О, нәрсәдән ширләсәң, менә шуннан тиреләсең. Менә бу роботыңа моң кергәнме? Хәзер ул моңлы җырлар тыңлап дәваланырга тиеш. Нет, я сейчас откуда найду мон-то? Хәзер менә монда салават чыга. Без сәхнә артында яхшылап чыгып тыңлап торабыз. Әйдә, Да? әйдә. Татар моңы бит ул.